Дуслар, бүген бездә кунакта әниләр һәм бәбиләр проектының балалары Данил, Ильяс, Марсель, Осылбике һәм Рамил. Хәзер мин сезгә санамыш саныйм, кем чыга, шул минем белән тиззарядка ясый. Каенда карга, имәндә чыпчык, җирдә йылан, һавада кош. Кем чыга, шул чык. Данил, син минем белән тиззарядка ясыйсың. Каенда карга, имәндә чыпчык, җирдә йылан, һавада кош. Кем оша, чык. Марсель, син минем белән тиззарядка ясыйсың. Малайлар, кызлар, без Данил һәм Марсель белән тиззарядкага әзер. Иң башта этләр кебек йөрибез. Тезләнәбез. Басабыз. Дуслар, хәзер без атлар кебек түгәрәк буенча йөгерәбез. Киттек. Хәзер урыннарыбызга кайтабыз. Дуслар, хәзер без уйныйбыз. Тупны алабыз да бер-беребезгә ыргытабыз.